Татар мыңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсына талантларны барлау дәвам итә. Чираттагы бәйге Новосибирск шәһәрендә үтәчәк. Татар мыңы конкурсы Сибир якларына да килеп җитте. Хәзер без Сибир башкаласы Новосибирскида. Яз җитүгә карамастан биредә шактый салкын һәм татар яшьләре әлеге конкурста катнашыр өчен Новосибирскиның үзенә генә түгел, тирә-як калалар Иркутск, Томск, Омск һәм хәтта күрше Казакъстаннан да килгәннәр. Хәер, хәзер сез үзегез бөтен нәрсәне дә үз күзләрегез белән күрәчәксез. Татар халкының Сибир татарлары дип аталган этно-территориаль төркеме Алтын Урда таркалгач Сибир ханлыгы дәврендә формалаша. Соңрак аларга Бухара төбәгеннән килгән төркиләр һәм 16-17 йөзләрдә Сибиргә күченгән Идел буе татарларының йогынтысы зур була. Новосибирск өлкәсендә Идел-Урал буе татарлары 18-19 йөзләрдә төбәк җирләрен үзләштергән вакытта килеп урнаша. Новосибирск шәһәрдә яши торган халык саны ягыннан караганда Россиянең 3нче иң зур шәһәре. Биредә 1,5 миллион кеше яши. Татарлар саны 15 меңләп, күп түгел, шәһәр халкыннан нибары 1%. Новосибирск өлкәсендә исә тагын 15 мең милләттәшебез гомер итә. Ел сайын өлкәнең шәһәрләрендә һәм авылларында 90-га якын татар милли мәдәни чарасы уза. Сибир йолдызлары фестивале иң популяр татар чараларының берсе. Быел ул 6-нчы тапкыр үткәрелде. Татар мыңы конкурсының 2нче турына узардай җырчыларны да Казаннан килгән жюри нәкъ менә әлеге фестивальдә эзләде. Алар инде җиңүчеләр. Чөнки Сибир йолдызлары сәхнәсендә җырлыйлар. Тик һәр конкурсантның иң зур хыялы Казанда татар мыңында чыгыш ясау. Из ряда национальных мероприятий, которых проводит Министерство культуры Новосибирской области в течение года, этот фестиваль является одним из самых ярких и наиболее грамотно подготовленных. Он традиционен, то есть мы его проводим раз в 2 года. То есть его публика его ожидает, его ждут. Он собирает очень много представителей национальных культурных автономий наших соседних регионов, что очень хорошо. И очень большой отклик находит в области. Мы придаем ему огромное значение, ибо именно вот на таких праздниках формируется вот то, что именуют толерантное отношение к разным культурам. Татар мыңының сайлап алу туры Новосибирскида узачагын ишетүгә яшь милләттәшләребез Сибир башкаласына төрле шәһәр һәм авыллардан агыла. Биредә Иркутск, Омск, Томск, хәтта күрше Казакъстаннан да вәкилләр чыгыш ясады. Сәхнәдә әдәби телдә җырлар яңгырый, сәхнә артында Сибир сөйләме. Мин күчү чактан сүйләшкәм. Инәмнәр менә, атамнар менә. Минем әбием татар, әнием татар, мин үзем татар кыз. Вот шулай өйрәндем. Идә сөйләшәләр татарча. Сезнең яраткан көйләрегез, үзегезгә туган яктан үскән йырларыбыз. Нәнәләребез, инәләребез йырлаган. Менә нинди җырлар яратасың? Халык җырларына килгәндә нинди җырлар яратасың? Кандайым нәмә? Ну, олым жәл түгел сиңа яратам. Җырла дип әйтәсез яратам. У меня бабушка убьет, если увидит это. Она просто в Казани живет. Вот, очень хорошо говорит по-татарски. Вот, и она меня частенько отчитывает. Поэтому... Кем авылда тора, абиләр, бабайлар белән алар әйбәт сөйләшәләр. А калада торган балалар, алар яман беләләр телләрен. Я, к сожалению, только учу татарский язык. Вот поэтому...
Яшьләрнең татар җыры конкурсында катнашуы үзенә күрә зур казаныш, чөнки алар татар мәдәнияте белән нәкъ менә җыр аша таныша. Обрусевшие дети, что уже они с таким потенциалом русского вокала уже позади, что они возьмутся за татарский, но была очень удивлена, с каким энтузиазмом они сделали это. И как до сих пор все это подается, как у нас принимается это. Менә шушындай конкурслар Сибир ягында да оештырыла башлагач, хәзер авылларда кузгалдылар. Инде Новосибирск өлкәсендә генә түгел, Омск өлкәсеннән инде без монда 3-4 ел рәттән киләбездер. Төрле коллективлар килә. Бер генә кешеләр килми, бер генә коллектив килми, төрле коллективлар киләләр. Моңарчы Умырзай ансамбле килеп яхшы гына урыннар яулаган иде. Хәзер инде менә авыл җиреннән Кояш ансамбле килде, Омскның үзеннән Алмаз ансамбле килеп, алар да урын алырлык дәрәҗәгә җиттеләр. Себернең тагын бер үзенчәлеге – күп кеше татар җырларын биредә караокедан өйрәнә. Һәм татар эстрадасы шаукымы бу якларга да килеп җиткән. Нинди җырлар яратасыз күбрәк? Мәҗлесләрдә нинди җырлар җырлыйсыз? Ну, борынгы җырлар инде күбесе иде. Хәзерге яшьләр булгач, эстрада күбәйгәч, Татарстаннан килә баргач, дискалар, ниләр, DVD дискалар килгәч, безнең яшьләр күбесе инде Татарстанча җырлый башладык. Ә хәзер әйдәгез иң популяр татар җырчыларын барлыйк. Халык кемнәрне белә икән? Минем фаворит Хания Фархи, Илхам Шакиров, Салават яратам аларны. Яшьләрдән Гүзәл Уразова, ире белән Ландыш Галиева, һәм Ландыш Нигматуллина. Бик күп. Меня бик ошый Закир Шахбан. Закир Шахбан, во-первых, безнең земляк та Новосибирской области, но действительно, ол что эстрадный, что под баян, бик матур йөргән. Новосибирскида инде менә 6нчы ел татар балалар студиясе эшли. Балалар бирегә бик теләп йөри, ә иң мөһиме алар халык җырларын үз итә. Больше, конечно, им нравятся народные татарские песни, но у нас проблема как бы с материалом, и мы работаем, что у нас есть. Вот, нотный материал и какие-то перепевки вот, с дисков музыкальных детских. Так у нас ориентир, как бы вот что детям нравится, то мы и поем. Булмаган мың мөмкин жоғалып беткән мың ул үзе-үзеннән шудан җыйнала күренә. Нигә дисәгез, менә катнашканда үзең генә җырламыйсың бит, син өйрәнәсең. Кемдер бик яхшы чыгыш ясый. Шуан карап балалар өйрәнә. Чыннан да туган теленнән, туган мәдәниятеннән читләшеп үскән яшь татарлар акрынлап үзләренең тамырларына әйләнеп кайта. Инде әйтелгәнчә, җыр аша, моң аша. Ә моңны һәркем үзенчә аңлата. Үзем өйрәндем бәләкәй чактан. Абием җырлый. Мин ишетәм, аннан ничектер чыкты, что вот җырлыйм татар җырлар. Татарские песни вообще, во-первых, это родное, да, для меня, потому что это Абика с детства прививала мне песни, бабушка моя, вот. То есть, нужно родной язык изучать, я решила начать с песен, то есть, если... Мне кажется, легче изучать татарский язык, если ты знаешь песни эти, если ты их поешь. Тем более, что вот в детстве это было привито, да, какие-то мотивы из детства остались, поэтому мне они нравятся, они мелодичные песни, поэтому я их и люблю петь. Это моя жизнь, это моя душа. Без татарской песни не представляю своего существования. Это для меня все. Син ул йырларны яратасың из-за того, что моң бар татар йырларында, моңлы йырлар. Конкурсның кызган чагы, жюри игътибар белән тыңлый, катнашучылар дулкынлана.
Каушадым, конечно. Первый куплетте бир каушап, таушым не дип кетти, дрожать та башлады. Бик каты куркытты, икенче жерне мен белмим. Вот. Я даже не знаю, что сказать. Я вообще расстроилась. Айна Церитарова бурят милләтеннән булса да, фестивальдә бик теләп чыгыш ясады. Новосибирск сәхнәсендә җырлар өчен аңа иң элек Иркутскида узган Ангара таңнары татар җыры фестивалендә җиңү яуларга туры килде. Песни татарские, поэтому не упускаю любой возможности поучаствовать в такого рода конкурсах. Әйтергә кирәк, Себер йолдызлары фестивале Новосибирскиның мәдәни тормышында аерым урын алып тора. Фестивальнең үз йөзе, исеме бар. Проблемалар да җитәрлек. С каждым годом, хотя в Новосибирск все с удовольствием, безгә киләләр инде, безгә Новосибирскә киләләр, но ауыр инде аларга, потому что акчалары юк. Спонсорлар хәзер аз инде, если не будет какой-то помощи со стороны правительства или со стороны правительства области, поднять культуру не только татар, но и других национальностей, конечно, тяжело. Ике көн дәвам иткән фестивальнең иң дулкынландыргыч мизгелләре. Җиңүчеләр исемнәре яңгырый. Алар белән бергә Татар моңы конкурсының икенче турына узган җырчыларның исемнәре дә билгеле була. Себер йолдызлары фестивале тамамланды. Аның белән бергә Татар моңына без сайлады 4 кеше. Менә алар 4 бәхетле җиңүче. Казахстаннан Камиля Нурбәкова, Новосибирскидан Әлфия Нигматуллина һәм Омск өлкәсеннән Гөлшат Нуриева һәм Әлмира Гайнуллина. Сүзләр белән передать невозможно словами. Это восхищение, это, конечно, эмоции. Я там и плакала и на сцене, и смеялась. Ну, пережила вот так вот. Не поверила сначала, не поверила. До сих пор руки трясутся. В этом году, наконец-то, я попала на Татар Моңы. Я очень рада, потому что у меня там все родственники мои, папины, вообще друзей очень много, потому что я ездила в Крым на конкурс, и у меня там столько друзей, я прям вообще в восторге, у меня аж слезы накатили, честно говоря. Новосибирскида да Татар моңы 2011 конкурсының сайлап алу туры тәмам. Чираттагы тукталыш Башкортстан.